Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Республика буенча коронавирус белән авыручылар саны 5988-ге җитте. Шулда ничә авыру очраклары теркәлде. Ребенушка бистәсендә зур янгын, хуҗалыкларга нинди зыян килгән. Бакчада балага шкаф ава, прокуратура әлеге вакыйга буенча нинди нәтиҗә чыгарды. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шулда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәгән. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 13 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5988 очрагы теркәлде. Аларның 4797-се терелгән, 19-ы узган тәүлектә. Прокуратура Рябинушкадагы янгын факты буенча тикшерү башлады. Фаҗига кичке сәгать 7-дә Ульянов урамында булды. Санаулы минутлар эчендә шәһәрдәшләр баш өстендә түбәсез калды. Тиз арада хастаханәгә салынган 17 яшьлек егет газ белән агуланган. Тулырак мәгълүмат алдагы сюжетта. Рябинушка бистәсендә Ульянов урамы буенча янгын турында хәбәр МЧС хезмәткәрләренә 18 сәгать 56 минутта килә. Ут бер юлы 6 йорт һәм 3 бер катлы йорт территориясе ишегаларын яулап алган. Янгын вакытында бер йорт яна. Аеруча зыян күргән Шариповлар гаиләсенең оныгы сүзләренә караганда, янгын вакытында аларның әби белән бабасы өйдә утырып телевизор караган. Ут аларның хуҗалык корылмаларына күчәргә өлгергән инде. Оныклары бу хәл турында белеп, янгын урынына тиз арада килеп җитәләр. Как раз сарай горел, они даже документы не успели вытащить. Мы потом, когда вот все это закончилось, пошли, вот в 2 часа ночи пошли аккуратненько документы. Там прям с крыши капало, прям вот так аккуратненько прошлись, документы забрали. К счастью, зал как раз не сильно пострадал. Янган йортлардан, мунчадан, сарайлардан тырышчалылар уңышсыз да калды. Янгын вакытында ут теплицаларга да күчкән. Тут, представляете, вот баня, сарай, а у нас, например, в амбаре у нас хранились весь инструмент, а там электрические пилы, и рубанки, или как там они называются, я не знаю, но все там было. Весь инструмент, потому что хозяйство, все сгорело. Янгынның сәбәбе мичне дөрес урнаштырмау һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу. Янгынның гомуми мәйданы 396 квадрат метрны тәшкил итә. Фаҗигада корбаннарсыз да булмады. Янгын вакытында 17 яшьлек бала зыян күрә. Әлеге вакытта ул КДМЦда. Табиблар сүзләренә караганда, аның тормышына хәзер берни дә янамый. Төнлә вакыйга урынына шәһәр мэры Наил Мәгъдиев та чыкты. Шәһәр башлыгы өйләре уттан зыян күргән кешеләргә ярдәм күрсәтергә кушты. Хәзерге вакытта Рябинушка бистәсендәге янгын факты буенча шәһәр прокуратурасы тикшерү башлады. Күзәтчелек ведомствосы белгечләре белән берлектә әлеге хәлнең сәбәпләрен һәм шартларын ачыклаячак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Сергей Кищенко, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Шәһәр прокуратурасы балалар бакчасында сабый имгәнү факты буенча тикшерү оештырды. Бәла 10 августта 22 Кыңгырау мәктәпкәчә учреждениесында булган. 5 яшьлек малайга балалар кием шкафы ауган. Сабыйга медикларның ярдәме кирәк булган. Хастаханәдә дә балага 2 күкрәкле позвоночникның компрессионы сынуы дигән диагноз куялар. Прокурор тикшерү барышында башка балалар шкафларының да куркынычсызлык таләпләренә җавап бирмәве ачыкланды. Шул ук вакытта балалар бакчасы администрациясе моңа берничек тә җавап бирмәде. Моннан тыш учреждение җитәкчелеге гамәлгә куючыга бу хәл турында хәбәр итмәгән, сәбәпләрне рәсми тикшерү оештырмаган һәм хастаханәдә баланы тикшерүне тәэмин итмәгән.
По данному факту прокуратура потребовала возбудить в отношении ответственных сотрудников детсада уголовное дело по статье 238 Уголовного кодекса Российской Федерации. Это оказание услуг, не отвечающих требованиям безопасности. Кроме того, в адрес руководителя исполнительного комитета набережных Челнов внесено представление с требованием привлечь виновных сотрудников детсада к дисциплинарной ответственности и принять меры к недопущению подобных инцидентов впредь. Шәһәрдәшләр белән яр буе паркында булачак үзгәрешләр турында фикер алыштылар. Чаллыда масса күләм чаралар үткәрү майданы, Тулпар от спорт мәктәбе, Җилкәнле спорт мәктәбе, Фикрәт Тәбиев исемендәге яр буе шулай ук урман зонасы урнашкан территорияны реконструкцияләү планлаштырылган. Архитекторлар чаллыларның тәкъдимнәрен тыңладылар һәм үз идеяларын сөйләделәр. Нарат агачларын бу территорияда 60 ел элек утыртканнар. Бүгенге көндә яр буе паркы шәһәрнең иң зур паркларның берсе. Ул 300 гектарга били. Чаллыларның төп үтенече парк табигатен саклау. Активистлар урман зонасын асфальтламауларын һәм табигый сукмакларга тимәүләрен сорадылар. Единственное экологичное место вот здесь вот в округе, как бы это надо беречь, как зеницу ока, ну я не знаю, вот. Большая просьба вот это вот учесть. Первое – это туалеты. Уж простите меня, пожалуйста, за эту физиологию, но каждый из нас нуждается в этом объекте. Причем туалет есть один вот там на трассе, но он зимой закрыт. Они должны быть круглогодичными. Очрашуда спортчылар, экологлар һәм шәһәр оешмалары вәкилләре дә катнашты. Әйтик, парктан ерак түгел урнашкан ЗАГС директор-архитекторлардан яшьләр өчен ял итү зонасын төзекләндерүне сорады. Сделать тропинку, и как раз после регистрации брака у нас молодожены могли бы пойти, отдохнуть, сфотографироваться. Шәһәр халкы өстәмә яктырту урнаштыруны, пляжны төзекләндерүне, пикниклар өчен урыннар һәм этләрне урамда йөртү зоналарын төзекләндерүне сорады. Иң еш мөрәҗәгатьләрнең берсе уңайлы парковка. Архитекторлар барлык теләкләрне дә исәпкә алырга сүз бирделәр. Мы предполагаем, что мы не будем делать такое урбанистическое большое благоустройство. Конечно же, надо сохранить, очень сильно сохранить природность этого места и именно то, что ценят здесь люди. Ял буе паркын төзекләндерү 2021 елга планлаштырылган территория иҗтимагый киңлекләрне үстерү республика программасына кертелгән. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Күп санлы сораулар буенча Белоруссия ярминкәсе янә Чаллыда. Шәһәрдәшләр аларның килүен февраль айыннан бирле көтте. Бирдә йорт өчен товарлар сатып алу, кием салымны яңарту һәм тәмле яңа продукция алу мөмкинлеге бар. Ярминкә витриналарында һәркемнең күңеленә хуш килерлек һәм акча ягыннан төрле янчыкка товарлар тәкъдим ителгән. Үзен тәмле ризык белән сыйларга яратучылар өчен ит деликатесларын, кондитер эшләнмәләрен һәм сырларны сайлау мөмкинлеге бик зур. Продукцияның төп үзенчәлеге барысы да совет чоры рецептлары буенча әзерләнә, ә иң мөһиме гос таләпләренә туры килә. Привезли вам наши все белорусские колбасы. Изготовлено все Брестский мясокомбинат. Это вареная будет, сырокопченая колбаса Гродно, Пуховичи. Шәһәрдәшләр аеруча ир-ат һәм хатын-кызлар киеменә, текстильгә, бижутерияга, шулай ук табигый тукымалардан стильле әйберләргә басым ясый. Это одежда, это постельное белье. Это все принадлежности для дома, для декора и для себя. Мне всегда нравится. Я всегда прихожу, когда они приезжают. С удовольствием. И цены приемлемые, и выбор большой. Белоруссия ярминкәсе 23 августка кадәр КамАЗ мәдәният сарае янындагы майданда узачак. Товарларны иртәнге 9-дан кичке 7-гә кадәр юлларсыз сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. С 13 по 23 августа белорусская выставка-продажа. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Ждем вас на площади УДК КамАЗ. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.